Zeyda yol yürü kaidelerini öğrenүү boyunca teatr постановкаларына festival devam ete. Yol yürü kaidelerini öğrenүү boyunca teatr постановкаларына konkurs балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр арасында бара. Конкурска 18 бакча постановка куеп, жюри араларында иң яхшысын сайлап алачак. Жюри составына мәгариф идарәсе, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе керә. Постановкаларны карау шул рәвешле 10 көн дәвамында барачак. Нам, взрослым, необходимо... Без өлкәннәргә балаларга урамда үзләрен ничек тора кирәк аңлатырга кирәк. Аларга юл йөрү кагыйдәләрен кызыклы һәм аңлаешлы итеп ничек аңлатыргасың. Бу уңайдан уеннар, сәхнәләштергән күренешләр ярдәмгә килә. Балалар аларда катнашып юл йөрү кагыйдәләренә өйрәнәләр. Шуңа күрә өлкәннәргә юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә һәм аларны балаларга өйрәтергә чакырам ди Виктория Костина. Жюри юл йөрү кагыйдәләрен белү дәрәҗәсен костюмнар, тема ачылышын бәяләчәк, нәтиҗә фестиваль ахырында ясалачак. Иң яхшы артистлар диплом һәм призга ия булачак. Резиме Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.